Хайырлерді, эфирда Татарстан яңалыклары студияда Гүлназ Ибрахимова. Республика ауыл хуҗалыгының йыллык эшчәнлегенә йомгак ясалды. Казан экспо залында Тормак министрлыгының киңәйтелгән коллегия утырышы булды. Утырыш алдыннан агросәнәгать комплексы казанышлары күргәзмәсен карадылар. Быелгы цифрлаштыру елында Казан аграр университеты уникаль проект агробиотехнопаркны тәкъдим итте. Югары уку йорты һәм зур авыл хуҗалыгы компаниясе белән студентларның практикасын оештыру турында килешү төзелде. Президент Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгындагы йыллык нәтиҗәләрне бәяләп, киләчәккә бурычлар шул исәптән иминиятләштерүне, фермерларны яклауны алгы планга куйды. Без күп кенә өлкәләрдә алдынгы булып калдык. 2 миллион 400 мең якын бертөкле культуралар һәм шул вакытта менә терлекчелек буенча безнең эшләребез начар түгел. Сөт буенча беренче урында, бәрәңге буенча икенче урында, ит җитештерү буенча 6нчы урында, йомырка җитештерү буенча 7нче урында. Аңа карамастан менә игенчелек безнең авыррак килеп чыкты. Шуңа күрә без бу сезнең зур хезмәт, инде генә авырлыклар булмаса да, бу авырлыкларны бергә җиңеп чыктык сезгә. Бу хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Яңалыклар чыгарылышын мәдәният яңалыклары белән дәвам итәбез. Быел Бакый ага урманчы тууына 125 ел. Шул уңайдан республика күләмендә аның исемен мәңгеләштерү юнәлешендә төрле чаралар үткәрелә. Татарстан мәдәният министрлыгы Бакый урманчы исемендәге республика премиясенә гаризалар кабул итә башлады. Конкурста профессиональ рәссамнар, скульпторлар, сәнгать белгечләре катнаша ала. Премиягә дәгъва итүче соңгы 5 елда иҗат иткән әсәрен яки әсәрләр сериясен тәкъдим итә. Конкурсның номинацияләре төрле жанрларга багышланган. Һәр номинациядә приз 200 мең сум. Җиңүчеләрнең исемнәре 30 августта билгеле була. Гаризалар 1 марттан 1 апрельгә кадәр кабул ителә. Ә хәзер Казан шәһәренең башкарма комитеты тарафыннан тәкъдим ителгән яңа проект белән таныштыру өчен сүзне коллегам Айзилә Батырхановага тапшырам. Исәмсез, Казан мэриясында зур яңалык. Мәктәп укучылары өчен Апуш татар балалар театр студиясы ачыла. Студияның үзенчәлекләре турында Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге җитәкчесе Алинә Миневалиева белән әңгәмә корырбыз. Исәмсез, Алинә? Исәмсез, хәерле көн. Студияның исеме бик үзенчәлекле Апуш. Дип атала, әлбәттә, инде бу чиракта без барыбыз да Тукайны күз алдына китерәбез. Моның бәйләнеше бармы? Әлбәттә, без бу студияның исемен уйлаганда бик озак баш ваттык дисәк тә була. Чөнки яңгыравыклы исем кирәк иде, ниндидер шул ук вакытта заманча да булсын иде ул. Һәм әлбәттә, бөек шагыйребез Габдулла Тукайның исеменә тукталырга булдык, чөнки ул беренчедән биеклеккә юл ача һәм безнең менә әлеге студияда катнашачак укучылар да бәлки киләчәктә үзләрен актер итеп күрерләр дигән өметтә. Төп максаты әлбәттә инде бу театр студиясының булачак актерларны, мәктәп укучылары арасында булачак актерларны барлау. Һәм инде барлык тамашачыларыбыз өчен дә яңалык булырдыр ул. 26 февраль көнне сездә кастинг узачак. Әйе, бездә кастинг 2 көн дәвамында үтәчәк. Ул Сәйдәш мәдәният сараенда, Казанның Ершов урамындагы 26 февраль көнне ул 3-тән 6-га кадәр узачак, 27 февральдә инде 12-дән алып 3-кә кадәр. Без бирегә һәр теләгән укучыны көтеп калабыз. Яшь категориясенә килгәндә, биредә безнең әлеге студияда 9 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге укучылар катнаша алачак. Урыннар шикләнгәнме? Юк, әлегә без менә гаризаларны кабул итәбез. Кабул итү тиздән тамамлана, шуңа күрә һәр теләгән кеше мөрәҗәгать итә ала безгә, һәм без аларны әлбәттә бик теләп көтеп калабыз кастингта. Без инде беләбез, менә сезнең бүлек ул Казан шәһәрендә төрле чараларны уздырып тора. Без инде узган елны хәтерлибез. Төрле фестивальләр булды бу. Милли кием фестивале булсынмы, аннан соң Идел буе халыкларының урам
арт фестивале, яшьләр өчен яңа сабантуй, шул ук вакытта безнең балконда шигырьләр дигән театрлаштырылган перформанс та узды. Быел нинди планнар белән яшисез? Чыннан да былтыр туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан бик күп кенә без чаралар уздырдык. Әлеге чаралар телләрне саклауга һәм шул ук вакытта милләтләр арасында мөнәсәбәтне ныгытуга юнәлтелгән иде. Һәм чыннан да шактый гына проект башкарылып чыкты. Һәм быел да әлеге проектларны без Алла боерса дәвам итәчәкбез. Алар арасында мәсәлән муниципаль хезмәткәрләр өчен татар телен укыту курслары, быел ул транспорт өлкәсендә хезмәт куючы хезмәткәрләр өчен дә булачак. Шул вакытта татар теленең нигезләрен өйрәтә торган, мисал өчен ул метрода, кунакханәләрдә урнаштырылган телепанельләрдәге кыска видеороликлар, быел ул шулай ук дәвам итәчәк. Шулай ук былтыр безнең үз телем дигән проектлар конкурсы узды. Ул татар телен үстерүгә һәм актуальләштерергә юнәлтелгән конкурс. Анда 146-га якын проект кабул ителде һәм бары тик 5-се генә җиңеп чыкты. Шулай ук быел Сабантуй көнендә яңа Сабантуй дигән проектыбызны дәвам итәргә планлаштырабыз һәм бик күп чаралар көтелә. Быел былтыргы чараларның дәвамы буларак һәм әлемне шушы көннәрдә генә без татар теле тәрбиячеләре өчен, Казан балалар бакчаларында эшли торган татар теле тәрбиячеләре өчен махсус семинар уздырдык. Анда балалар белән эшли торган һәм зур тәҗрибәләре булган 5 практик үзләренең балалар белән эшләүдә заманча яңа алымнары турында сөйләде. Һәм әлеге семинарлар дәвамлы булачак. Шулай ук март һәм апрель айларында алар дәвам итәчәк. Инде балалар бакчалары мөдирләре өчен әлеге аерым курс шушы елның күзенә планлаштырыла, Алла боерса. Димәк, Казан яши, кайный һәм инде яшьләр өчен дә, балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә төрле кызыклы проектлар белән безне сөендереп тора. Бик зур рәхмәт. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез. 180-нче мәктәптә Аула Гыйбатыл бәйгесенең ярым финалы үткәрелде. Болгар шәһәрендә узачак йомгаклау турында кемнәр үткәнен хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов белеп кайтты. Аула Гыйбатыл бәйгесендә укучылар татар халкының гореф-гадәтләрен, милли йолаларын, онытылып барган халык уеннарын искә ала. Биредә 180-нче мәктәптә 8-10 сыйныф укучылары бер-берсе арасында көч сынашты. Тик ярым финалга республиканың Саба, Балык бистәсе, Биектау районы һәм Казанның 2-нче лицее командалары гына үтте. Әлеге зур эшнең максаты аңлашыла инде. Замана баласын үткән белән киләчәкне тоташтыручы күпер итеп тәрбияләү. Узган ел 18 февральдә менә шушы гимназиядә старт алды һәм без беренче тапкыр батыл булып шагыйрәләр белән 5 шагыйрәгә каршы 10 бала көрәштек. Менә анда абсолют җиңүчеләре бүген җыелма командага урнашты һәм без инде Казанның 33-нче гимназиясендә, 17-нче гимназиясендә, 180-нче гимназиясе, 20-нче гимназияларда, Казанда бик күп һәм 10-нче мәктәптә булдык. Менә шулай без җырып җыелма командага абсолют җиңүчеләрне, финалистларны җыябыз. Безнең максатыбыз балаларга менә төрле буын шагыйрәләрендә таныштыру. Без 3 юнәлештә эшли башладык. Студентлар белән эшлибез. Алабуга пединститутында, Казан дәүләт университетында Люки иҗат берләшмәсе белән. Шулай ук иҗади шәхесләр белән Яршаллыда Ләйсән иҗат берләшмәсе, Әтнәнең күңел шыңы, Сабаның Миша дулкыннары, Теләшенең йөзе кашы. Инде без алардан җыелма команда җыеп, Алла бирса, июль аенда булачак безнең Болгарда Ага базар фестивалендә үз урыныбыз вәгъдә итте Мәдәният министрлыгы һәм без шунда җыелма команданы чакырабыз иң көчле иҗади берләшмә белән уйнарга. Җиңү өчен балалар тарихны да, туган телне дә, милли гореф-гадәт йолаларыбызны да, көй-моңнарыбызны да яхшы белергә тиеш. Шуңа да мәктәпләргә Аула Гыйбатыл десанты төшкәнче өлкән сыйныф укучылары, укытучылары белән бик тырышып әзерләнергә тиеш. Ярым финалда Саба районы командасы җиңүче булып танылды. Болгардагы финалда Саба районы һәм 2-нче гимназиянең командалары көч сынашыр дип көтелә. Искәндәр Гыймалдинов, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.
Жумга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Берничә минуттан Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән оештырылган әдәби бәйге җиңүчесе Наилә Харисова белән әңгәмә карый аласыз. Ә без яңалыклар тапшыруын әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.